الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد يا عباد الله اتقوا الله واطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون كما قال الله تعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم Барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез безне юктан бар иткән Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә булса иде. Чөнки ул безне бар итеп таш дәрәҗәсендә калдырмады, безгә тереклек бирде. Әмма тереклек биреп, безне үсемлек дәрәҗәсендә калдырмады, безгә рух бирде. Рух биреп тә безне хайван дәрәҗәсендә калдырмады, безгә иман бирде, акыл бирде. Бу Аллаһ Тәгаләнең чиксез нимәтләре. Һәм әлхәмдә шөкер, шушы дөньяны бер ахирәтнең көтү залы, бер уза торган базары дип күрсәткән безгә бу дөньяның бәхетенә, ахирәтнең чын бәхетенә ирешер өчен нәрсә эшләргә кирәк икәненә җавап биргән пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә чиксез салават шәрифләре булса иде. Мөхтәрәм дин мөбиндә булган азиз, гыйззәтле, хөрмәтле мөмин мөселманнар. Аллаһ субхану ва тааля шушы аятта, укылган аятта безгә шулай дип хәбәр итә. Аллаһ сезне бу дөньяга сынар өчен җибәрде. Инде әгәр дә сезгә бер курку яисә берәр ачлык яисә малларыгызда, тәннәрегездә, саулыгыгызда яисә эшләгән эшләрегезнең җимешләрендә кимчелекләр бар икән, ни бәхетле сабыр итүчеләр дип Аллаһ хәбәр итә. Ни бәхетлеләр шушы имтиханнарны, сынауларны күргәндә сабыр итүчеләр. Чөнки алар шушы бәхетлеләр шундый бер мөминнәр дип әйтә, әгәр дә аларга берәр мусибәт, ягъни берәр проблема, берәр авырлык, хасталык, чир, мараз, малларында нақс һәм башка кебек имтиханнар килгән вакытта алар иң беренче шушы җөмләне искә алар икән. Алар иң беренче авыр хәлдә төшкәч, шушы җөмләне әйтәләр икән. Нинди җөмлә? Инна лиллаһ ва инна илейһи раҗиун. Мәгънәсе, ягъни без Аллаһ Тәгаләдән килдек һәм кире әйләнеп кайтачакбыз аңа. Менә шушы аятлар безгә бөек бер дәрес бирә. Сабырлыкның каһарманнары булган пәйгамбәрләр тормышына күз салсак, һәм малы белән, һәм җаны белән, һәм төрле яктан чирләү белән, әлбәттә ки, иң беренче урында тора Аюб алейһиссәлам. Аллаһ субхану ва тааля иң яраткан кылына күп сынаулар бирермен дип хәбәр итә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бу Тирмизи җыентыгында килә. Бухарида исә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм белдерде, мөселман кешесенә ни генә булмасын, арганлык хисеме, берәр кайгымы, хәсрәтме, яисә нинди дә булса чирме, яисә хәтта бер инәме, яисә күңелен боза торган берәр вакыйга тормышында килеп чыктымы, Аллаһ Тәгалә шушы имтихан, сынау белән аның гөнаһын да кичерә дип әйтә. Шушы имтихан бәрабәренә хатасыннан чистарта, пакълый. Менә шушы пәйгамбәр Аюб алейһиссәлам беләбез, Аллаһ Тәгалә аның малын алып китә, балаларын алып китә, Һәм ахыр чиктә шушы тән имтиханын күрә. Шундый бер чир белән чирли бу пәйгамбәр, хәтта урыныннан басып тора да алмый. Тәфсирләрдә галимнәребез аңлатканча, хәтта ите сиягеннән аерыла башлаган дип хәбәр ителә. Уйлап карагыз, нинди чир. Шушы тәнендәге булган микроблар, паразитлар Шуның хәтлек тәнен тишеп бетерәләр. Хәтта калебкә барып җиткән вакытта, телгә хәтле җиткән вакытта, шушы мөбарәк пәйгамбәр дога кыла. Ул доганы да Аллаһ Субхану ва Тааля Коръәндә безгә хәбәр итә. Рабби, инни мәссәния дурру ва анта архамур рахимин. Әй Раббым, Миңа зыян килде. Кайчан әйтәм моны? Байлыкны югалтканда түгел. Балаларын югалтканда түгел. Инде иманның урыны калеб булган җиргә һәм калебнең тәрҗемәчесе булган Игъланчысы булган телгә зыян килә башлаган вакытта, бу пәйгамбәр алейһиссәлам дога кыла башлый. Әй Раббым, миңа зыян килде. Әмма син рахимләрнең иң рахимлесе дип догасын тәмамлый. Шикаять кылмый. Зарланмый Аллаһ Тәгаләгә. Әйт, әй Раббым, син хәлемне күрәсең. Миңа зыян килде. Һәм мин бөтен калеб белән ышанып торам, син рахимләрнең иң рахимлесе. Карагыз, никадәр матур фикер йөртә пәйгамбәр. Никадәр Матур караш белән карый Аллаһ Тәгаләнең имтиханнарына. Әйтми, әй Раббым, син газаплыйсың инде һаман саен, чир бирәсең, гел мине нужалыйсың, миңа яшәргә бирмәдең инде тыныч кына иттереп. Әйтми. Син рахимләрнең иң рахимлесе. Менә шушы вакыйгалар безгә бик бер дәрес, мөхтәрәм җәмәгать мөслимен. Чөнки чын проблема, чын мәсьәлә ул дөньядагы булган әйберләргә зыян килгән әйберләр түгел. Чын проблема кальбебезгә, иманыбызга, Аллаһ Тәгаләне зикер кылмый торган телдә бөтен проблема. Әгәр дә без гөнаһлар турында уйламыйбыз икән, үзебезнең эшләгән гөнаһларыбызны. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне танымыйча яшибез икән, әгәр дә Аллаһның кушканнарын белмичә, харам батаклыгында батып ятабыз икән, иң зур проблема шушында. Чөнки бу дөньядагы гөнаһлар ул ахыр заманда, ахирәттә, җәннәттә шушы ахыр булган тормышта булган керергә сиңа киртә булып торган шундый бер проблема булачак. Бу дөнья кыска бер дөнья, фани бер дөнья. Монда беркем дә мәңгегә килмәгән. Синең бик каты яраткан иең, бакчаң, балаларың, шушы иң кадерләп тоткан шушы тәнең бер көнне туфракта булачак. Шуңа күрә безгә иң беренче иманлы, акыллы булган мөселманнарга шуны искә төшерергә кирәк үз-үзебезгә. Бу дөнья кыска икән. Мин дә туфракка керәм икән. Шушы кыска гомер эчендә Раббымның ризалыгын, мәхәббәтен ничек ала алам? Бу юлда тагын да ничегрәк тырышыйм микән диеп, гайрәт күрсәтүдер. Көн саен иртүк үзебезгә шушы сорауларны бирүдер. Инде ислам галимнәре, мөхтәрәм җәмәгатул мөслимин безгә хәбәр итә. Али радияллаһу анһуның сүзеннән китерәләр моны. Сабырлык өч төрле була икән. Берсе ул гөнаһларга каршы сабырлык. Икенчесе ул мәшәкатьләр, мусибәтләр, проблемалар килгән вакытта сабырлык күрсәтү. Һәм өченчесе ул гыйбадәткә сабыр итү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә игътибар итсәгез, нәрсә дип хәбәр итә? Зинага якын килмәгез ди. Ва ла тақрабу зина. Зинаны кылмагыз дип әйтми Аллаһ Тәгалә. Якын килмәгез. Якынайта торган юллардан ерак булыгыз. Чөнки шушы зина гөнаһы шайтан белән, хосусан безнең заманда, шуның хәтлек матур рекламалар белән, матур шундый рекламалар белән чорналып беткән, әгәр дә аңа якынайдыңмы, магнит кебек сине тартып алганны сизмичә дә каласың. Фәкать Раббыбыз Аллаһ әйтә, якын килмәгез. Бу магнитны һәр кеше күргәне бар, шулай бит? Магнитның якынына гына тимерне китерсәң, шакылдатып ала. Әле магнитның көче дә куәтле булса, ерактан ук тартып ала. Якын басып торырга ихтыяҗ кирәк түгел. Кайберләр юк, минем кальбем чиста, минем иманым нык, Мин бу гөнаһка гына сабыр итә алам, якынаялар. Әмма үзләре дә шайтанның никадәр бер коткысына, ловушкасына эләккәнен аңламыйча калалар. Чөнки бу дөньяның гөнаһлары агулы бал кебек. Капкан вакытта ләззәтле кебек сизелә. Әмма аннан соң агулы бал ашказанын ничек борган шикелле, Безнең рухыбыбызны, кальбебезне бора башлый. Хәтта кайбер галимнәр әйтә, шундый бер гөнаһлар бар, кешенең бер ел буена акылына китерә алмый. Акылын, акылын җыя алмый. Бер ел буе газапланып йөри. Аңламый. Киләләр, хәзрәт, нәрсә булды, нәрсә итте, нәрсә эшләдем икән мин? Менә кара мәчет киткән шикелле, кара полоса, кара полоса, кара полоса. Инде мин әйтәм, туктап тор, кардәшем. Сөйләшеп анализ карасак, рәхәтләнеп гөнаһлар эшләп йөри кеше. Бу гөнаһ диеп тә хәбәре юк. Иң беренче вазифабыз динебезне белүдер, фарызларны белүдер. Гөнаһ нәрсә, харам нәрсә, хәләл нәрсә үзебезгә, балаларыбызга өйрәтүдер. Һәм моны яшәү бары тик куәтле иман белән генә була ала. Белми кеше, яшьләр белми. Килә бер көнне яшь бар, хәзрәт исем куштырырга кирәк бу балага. Мәйтәм, кушырбыз да, кая, мәйтәм, бу баланың әтисе кая? Ә без ди бергә тормыйбыз. Мәйтәм, ничек бергә тормыйбыз? Мәйтәм, кайчан никахыгыз булды, ничә вакыттан бирле тормыйсыз? Безнең хәзрәт никахыбыз да булмады. Менә яшьләр. Никах та юк. Нәбиләре бар. Бу үзегезне жәлләмәсәгез, дип әйтергә телим мин шундый кешеләргә, әйме? Балаларны жәлләгез, балаларны. Бу бала нинди намус белән, нинди рәвештә үсәчәк моның мәгънәвият хәле? Үзен зинадан туган бала дип хис итү, никадәр авыр бер гөнаһ бу, беләсез, никадәр авыр бер газап менә бу. Шуңа күрә яшьләребезгә иң беренче аларга мөрәҗәгать итәм. Шайтаннарның агулы балын ашамагыз, яшьлегегезне саклагыз. Шушы кыска яшьлектән соң Алла Субхану Тәгалә безгә мәңгелек яшьлек игълан итә. Мәңгелек яшьлек вәгъдә бирә. Шушы мәңгелек яшьлегебезне бәхетен югалтмыйк, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Инде үземнең сүзләремне тәмамлап, әлбәттә ки, бу бөек бер тема. Һәрдаим үзебезне гел искә төшерергә кирәк. Үзебезне гел истә тотарга кирәк. Минем иманым ни хәлдә? Менә безнең алты критерий бар. Аллаһка иманым нинди дәрәҗәдә? Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иманым никадәр дәрәҗәдә? Фәрештәләренә, китапларына, хәтта Коръән Кәримне мин укыйммы, өйрәнәмме? Ахирәт тормышына, тәкъдиргә, һәр нәрсәдә Аллаһ Тәгаләнең гыйлеме, кодрәте белән контрольдә тотына, мин ышанаммы, ышанмыйммы, ни дәрәҗәдә ышанам дип, һәрдаим иманны карап торырга кирәк. Намазым нинди хәлдә? Бер вакыт намазны укыйммы, икенеме, өчнеме, дүртнеме, бишкә хәтле җиткезә алдыммы ди. Һәрдаим анализ кылырга кирәк. Яисә бөтен намазларны вакытын уздырам да, йоклар алдыннан гына бөтенесен тутырам. Алла Субхану Коръәндә әйтә, һәр намазның үз вакыты бар, үз вакытында тапшырыгыз дип. Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, инде кайберләр сорау бирәләр. Хәзрәт диләр, менә бу Аллаһ Тәгаләнең биргән безгә мусибәтләр, проблемалар, чирләр. Әйе, аңлашыла да имтихан өчен. Әмма безгә рухыбызга нинди дәрес ала алабыз без моннан дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, моның хикмәтләре бик каты күп. Исез чиксез. Аллаһ Тәгалә хикмәтсез эш эшләми. Иң беренче шуны белергә кирәк. Аллаһ бер эшне эшләттердеме сиңа, каршыңа китердеме, монда синең өчен бер файда бар. Бәлки бер генә түгел, мең файда булырга мөмкин. Икенчесе, Аллаһ Субхану ва Тааля бу дөньяда үзенең исемнәрен күрсәтергә тели. Менә әйтә бит хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Никадәр мөселманның хәле искитәрлек дип әйтә. Әгәр дә аңа бер хәерле бер эш килә икән, ул Аллаһка шөкер итә, Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин дип әйтә. Аның өчен аңа савап языла. Һәм берәр авырлык хәле килсә, ул шушы я гөнаһтан, я шушы мусибәттән, яисә гыйбадәттән сабырлык кыла. Һәм аңа да савап языла дип әйтте. Менә Аллаһ Субхану ва Тааля үз-үзен таныта безгә. Әгәр дә Әш-Шафи исемен шифа бирүче икәнен танытырга теләсә, Аллаһ Тәгалә шир бирә икән безгә. Хис итер өчен бу исемне. Әгәр дә Аллаһ безгә Фәттах юлларын ачучы исемен танытырга тели икән, безгә кайбер җирләрдә ишекләрне ябып куя. Без шушы исемне хис итер өчен. Разак, ризык бирүче. Шушы исемне никадәр кыйммәтле һәм без моңа никадәр мохтаҗ икәнен аңлар өчен Раббыбыз Аллаһ кайвакыт ризык якларын да кисеп куя икән. Уразаның тотуның да мәгънәсе шунда, кеше 18 сәгать, кайберләре 23 сәгать ураза тоткан хәлдә ачлыкны хис итү белән Аллаһ Тәгаләнең никадәр Раззак, Рахим, Кәрим икәнен аңлауга бик каты зур ярдәм итә. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, әйдәгез шушы хикмәтләрне уйлап, фикерләп, Аллаһның хикмәтләрен күреп, авырлык килде икән, һәр авырлыкның китүе кешегә ләззәт бирә. Һәрбер Хата килдеме, берәр ни килдеме, мусибәт килдеме, гөнаһың чистарыла. Хәтта хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, шушы өлгергән агачны селкеп, җимешләре коелган шикелле, чирләгән кеше тәне калтыраган вакытта да гөнаһлары шулай селкенеп, коелып бара дип әйтә. Шуңа күрә без моңа җыларга түгел, моңа кайгырырга түгел. Раббым шөкерләр булсын, әле мине шушы бу дөньяда чистартып калдырасың. Ахирәт утына калдырмыйсың, я Раббым, сиңа шөкерләр булсын дип, без сабырлык эчендә шөкер күрсәтергә тиеш. Менә бер ислам галиме янына бер дусты килә. Шул вакыйганы сөйлим дә инде, бик каты гыйбрәтле, үзем бер көнне генә укыдым. Әйтә, әй галим ди, син беләсеңме ди, мин ди, 100 көн башымны мендәргә куя алмадым дип әйтә. 100 көн йоклый алмыйча яттым ди, газапландым ди. Шул галим әйтә, мин ди, беренче бу кешене бик каты жәлләдем ди. Аннан соң ди, Аллаһ минем күңелемә салды, аңа җавап бирдем. Әй, кардәшем, син шушы 100 көнне уйлап, кайгырып ятма. Бу бит 100 көн инде узды. Сиңа хәзер ул 100 көн узганны сиңа күңелеңә рәхәт китерергә тиеш. Икенчедән, син шуңа да авырлыкны күрдең, сиңа савап язылды. Өченчедән, Алла синең гөнаһларыңны чистартты, сине пакълады. Ә киләчәк көннәр әле килмәде дип әйтә. Килмәгән көннәр өчен кайгырып ятма. Теге киләчәктә 2 ай алдан, 3 ай алдан бәлки ач калырмын дип, әйдә хәзер ипи аша башлыйм, су эчә башлыйм дип, никадәр диваналык, никадәр җүләрлек, шулай бит? Шуның шикелле, әле сине сукмадылар, җылап утырма дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең җибәргән бүләкләрен дөрес кабул итик. Сабырлык эчендә шөкер итик. Чөнки бәлки шушы без уйламаган әйбер безнең өчен хәерле булырга мөмкин. Безнең өчен бәрәкәтле булырга мөмкин. Аллаһ Субхану ва әйтә, кайбер әйберләрне сез яратасыз, әмма ул сезгә зыянлы. Кайбер әйберләрне сез яратмыйсыз, әмма ул анда сезгә бөек бер файда бар. Аллаһ белә, сез белмисез дип хәбәр итә. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик. Әшһәду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Аллаһ Субхану ва Тааля барчаларыбызга да ныклы иман биреп, шушы сабырлыкларны гафләттә, наданлыкта, дөньяны мәңге күреп, вәһем белән, булмаган әйберне бар дип кабул итүләр белән сабырлык көчене югалтудан Аллаһ үзе безне сакласа иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум ва лисаирил муъминина вал муъминат вал муслимина вал муслимат ал ахьяи минхум вал амват иннаху самиун карибун муҗибуд да'ват.